Яна бисә, қолыңны кертеп карыйсыңмы? Әкрен генә. Тешли күрмәссең. Эшләмиме? Селкенмимесең? Әйдә. Тотып кара ике қолың белән. Әнә. Сәлам, Зәлия. Сәлем. Курыкмыйсыңмы? Юк. Әйдә әле, қолларыңны кертеп кара әле. Нәрсә икән ул? Тешләмиме? Бу уенчыкмы? Юк. Нәрсә бу? Ашы торган әйбер. Әйе. Бу ризыкмы? Әллә уенчыкмы? Нәрсәләр соң анда? Түгәрәк. Әйе. Бәләкәй түгәрәкләр. Нәрсә икән? Сытыламыни? Димәк, нәрсә ул? Нәрсәгә шаган? Кукуруз. Кукурузга шаганмы? Зәлия, нәрсәгә шаган? Шиягә. Шиягә шаганмы? Шия шундый бәләкәй буламыни? Бәләкәй бит, сытыла. Эчендә нәрсәседер бар да шикеллеме? Гранатмы бу? Әйе. Татарча анар була. Син дә оныттыңмы? Бу бит гранат. Курыкма. Әйе, бармы анда берәр нәрсә әллә юкмы? Юк. Кара әле, әйбәтләп кара. Кулларыңны эчкәрәк кертеп кара. Әллә юкмы? Әллә куймаганнармы бер әйбергә? Эчкәрәк, сузып кара кулларыңны, аскарак. Курыкма, Зәлия, курыкма. Әллә син батырмы? Әллә курыкмыйсың? Юк, курыкмыйм. Нәрсә соң ул? Нәрсәгә шаган? Тотып кара әле, күтәреп кара. Нәрсәгә шаган? Микрофон. Әйе, чыгып кара. Әллә синең шундый микрофоның бармы әллә иде? Әйе. Нәрсәгә шаган? Микрофон. Әйе, чыгар. Чыгар микрофонны. Ой, теге яктан әйе. Без беләбез җылы язны, иң беренче бәйрәмен. Әниләр, әби, апалар, хатын-кызлар бәйрәмен.